Bu Kazanın sotsialistik uramı biride yaşayışlar maşinaların kuyu için üzleri kürekler alıp karnı şistartkana indi. 3 katlı yurtның tübesine bütünley minalmıyız diler, kar baskan, bikte kurkıta diler. Elfiya Lutfulina kışın kirek urunga barıp jitu Sirat Kupırın kişuge tindi. Men bunu onkologiya bardım, men 6. yartıda men Astanovkadayım. Men Sintrani darugudan bardım. Mene bütün darugun dile maşını şistiliyim. Emine kişiyi turgan urunga bütün karnı yiyip koyganlar. Anda biteli yarı, anda türlü kişiyi, anda больнойлар yeri, anda вообще yeri turgan tügül. И в магазин ходить, маленький трактор вот ездил, сейчас не ездит, топчем. Kazanda yılbaşından işigalların hem şehir yollarının naşar şistartuğunun %27 işragı tirkelgen. Sanga soqmauşlarına 500 000 сумга kadar штраф kete. Согласно правил благоустройства, в первую очередь... Қағида бойынша қор яуғаннан соң башта бірінші категориялы юллар чистартыла, тек біз ешқана нашар җыештырылу сәбәпле оң як полосадан хәрәкәт итеп булмауын күрәбез. Бу җәмәгать транспорт өчен каралган. Квартал эчендәге юллар да канәгатьләнерлек түгел. İn köp маңзарлар тротуар тукталыш һәм юл кишүләренең торышына бәйле. Быелгы кыш явым төшемнәргә бай. Гыйнварда гына да карның 2 айлык нормасы яуган. Бүген башкарма комитетта башкала юлларын ашыгыч төстә тәртипкә китерергә куштылар. Кайбер ишегалларына идарәче оешмалар кыш буена бер тапкырда кермәгән кебек. Шундый фикер туа. Район хакимиятләренә, торак коммуналь комитетларына мөрәҗәгать итәм. Халыкның сабырлыгын сынамагыз. Бу атнада карны тулысынча түгеп бетерергә кирәк. Вакытында ишегалларның чистартылмауы урам сөбрүчеләренең җитмәвенә бәйле. Кадрлар кытлыгын хезмәт хакын арттырып хәл итәргә уйлыйлар. Кеше җитмәгәч, әле эшләре бер генә сменада оештырылган. 8-нче ярдан бирле көн саен икенче числога чыккан эшләргә менә. Номерлы үткән юк әле. Чистарта бетереп булмый. Менә бу урамны ягышмасам 6-нчы 7-нче тапкырмы чистартабыз инде. Менә халык әйткән чистартмыйлар дип. Ике көнлек хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә әлеге проблемага Рөстәм Миңнеханов аерым тукталган иде. Кышын социаль челтәрләрдә мөрәҗәгатьләр калдыручылар 5 тапкырга арткан. Шуның һәр икенчесе кардан чистартуга кагыла. Аеруча зур шәһәрләрдә техника җитешми. Президент магистральләрне генә түгел, ишегалларында тәртиптә тотуну йөкләде. Школьные маршруты, обеспечение проезда для спецтехники, коммунальной техники, особенно для служб МЧС, для санитарного транспорта. Эти вопросы должны быть на контроле. Прошу коллег на местах, руководителей муниципалитетов, но и Минтранс, потому что вот по дорогам, конечно, задействовать, может быть, при необходимости ту технику, которая есть у наших дорожников. Хәзер башкала урамнарын чистартуга бөтен көч юнәлтелгән. Казанда узган тәүлектә генә 16 000 тонна кар чыгарга өлгерәләр. Руслан Кысыдинов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы.